Башкорт халкының Тунгаур ырыуы көньяк Уралда Хакмар елгаһы менән Таналык елгалары буйлап авылдар нигезләгән. Баймак районының Абдулкарим менән Куат авылдары бер тирәлә, Хакмарның ике борылышында гына. Ошо ике авылдың йыр бию осталарын Тунгаур фольклор ансамбле берләштерә. Тунгаур фольклор ансамбле Баймак менән Дилаир ягында халык ижадын олы мәйданга алып сыккан тәүге күренекле төркемнәрнең бере. Уны оештыручы Зайнаб Каримова республикалы башланган беренче фольклор йыеннарында ук Тунгаур ырыуының атамаһын байрак итеп күтәрә. Ансамбльдә йөрү менә безнең бөтәбезгә лә файдалылыр дип уйлыйм. Кеме без нимдә йөрдә белә, әсәйдәрнән, инәйләрнән отып алган йырдарды өйрәнергә кирәк. Борынгы йырдарды өйрәнеп халык йырдарын Тапыр бейерсен тимеридәндер кәрәк. Тапыр бейерсен тимеридәндер кәрәк. Тимеридәндер өстенә алтын баллаптыр кәрәк. Абдулкарим авылында иҗат иткән Тунгаур фольклор ансамбленең репертуарында ошо тирәлә, ошо төбәктә сыгырылган халык йырлары. Алтын баллаптыр өстенә именидәндер кәрәк. Алтын балаптар üstüne imenidəndər kərək. Yemen üstəldər üstüne altın tabaqdır kərək. Yemen üstəldər üstüne altın tabaqdır kərək. Minise yeritleu burungıraktı. Mesela kişilerden muğun asılını, tavşın asılını. Яки яңа һәр көн бөтә кешеләр моңлы бит. Кемдер берәү үзе сыгарып йырлай, кемдер берәү отып алып йырлай. Алтын табактан ашарга хөрмәен эштәр кәрәк. Алтын табактан эсенә хөрмәен эштәр кәрәк. Хөрмәен эшәр ашарга алтын калактыр кәрәк. Хөрмәен эшәр ашарга алтын калактыр кәрәк. Сыгыш яган хайын гелгенә йырлап бейеп тормайбыз йолалар. Борынгы йолаларды бит күп өйрәндек, күп койдык. Тунгаур ансамбле башкорт курайсыларының, йыраусыларының һәм сәсәндәренең борындан килгән традициясе буенча халык йырын тәүдә тарихын һөйләй, шуннан йырын башкара. Халыксан йырлау өлгеһе бул. Мин ошо авылда бүтүн менә тирә-якка билдәле булган тирмәнче Габитов Мустафы Файзелдин егәне сәре булам. Ул турала ошо тирә-якта авылдагы халык белә, ул бик көчле, бәһлевән кеше булган. Ул хатта менә хәзерге күз алдымда ул картайның шул хатным көчле икәнлеге күз алдымда калган. Ул мөяшәгә кеше, ике кеше бер тукты сак күтәреп мендерә торганы. Тирмәдең мөяшәһенә. Ә ул үзенең ике ягына ике тукты кыстырып, өскә менеп китеп, нишә торганы, куеп куя торганы игендәрдә. Кешеләрнең көсе итмәһә ул аптырап, карап тора торганы. Бик көчле кеше булды ул. Сыгарган йыры бар, тарихы бар, төрк-рус сугышында катнашкан. 20 буат башында Беренче дөнья хугышында Абдулкарим авылы уламаны Мустафы Файзел улы Габитовта катнаша. 9 ел йөреп кайта. Оның язмышы башкорт ир-егетләренең башынан кискән күп вакыйгаларны сагылдыра. Тифлиста типеле торган хәзер Тбилис кала шунда хезмәт иткән ул. Шуннан һуң ул киткән пароход менән уларны хайлап алгандар. Филтибл тиендә безне рәткә тедеп куйдылар. Шунда арттан келіп бөгәргә тибәтей. Шул вакытта кем кулай уны алмай ди. Шайтып ул көчле кешеләр дигән хайлап алгандар. Һәм безнең авылдан, безнең яктан бик күп кешеләр катнашкандар. Шуннан һуң Кара диңгез аша улар Трабзонга сыккандар. Трабзондан инде улар таралып киткәннәр. Артиллерист булган ул.
Оның һөйләүе буенча төрктәр тау башында яталар, улар безгә аталар ди. Без уларга теге туп атырга тырышабыз инде. Шулай итеп, февраль революциясы башланган. Шуннан һуң уларны бөтенләй оныткандар. Безнең мусулмандар бик күп анда калгандар. Пленда калгандар. Минең картайымның һөйләүе буенча 8 елмы, 9 елмы ул шунда пленда булган. Унда ул мулланың кызына өйләнгән. Унда уның 2 улы калган. Уның үзенең хагынып йырлаган йыры бар. Төркөйләр сыгарган. Ялан йөркә янәдә яңгыды кайын. Япрактарын яралая ядһаян. Япрактарын ярала ядһаян. Тауган йөркә ямәдән кагандам. Кайткыларым киләләй көн һайын. Кайткыларым киләләй көн һайын. Башкорт йырын башкарусы йырдың тарихын белергә, уны мотлак һөйләргә тиеш. Чөнки йыр тарихы ул халык тарихы. Йырдың ни өчен, кем, касан сыгарылуын һөйләгәндә ил башынан, әдәм башынан үткән вакыйгалар, уй-хистәр тыңлаусыга ла күсә. Эй, мана исемә төште. Мен ул вакытта мен 6-нчы вакытта гына Көмертауда интернатта бетеп кайткайным. Шул вакытта апайым, минем апайым тавык фермасында эшләй иде. Юлык елга буенда быя бәйләйдәр иде. Кымыз әзерләйдәр. Яңгыр башланып киттеләр. Без уларның бәләкәс кенә өенә апайым белән ине булдырдык. Шул вакытта ине булдыргайнык, бер вакыттагы Мәхәммәтша агай әйтә инде. Мәхәммәтҗан Гөсөп агай уга яр сыгарган иде. Сынапта ул нәһәр тарих булып калды. Хәзер колхоз да юк бит инде. Алагына юлак буйдарында колхоз бияләрен бәйләем. Мәхәммәтша кырлаш эшең авыр күргән хаян һине ялләем. Мәхәммәтша кырлаш турамын дип үзеңне бик эре тотаң. Туре түгелһең бит ушон чекәң уны Фарида Кудашева Абдулкарим авылында туа. Юлдыбай авылында, Күмертау калаһында белем ала. Иптәше Нурислам Усман улы Әхмәтов менән 50 ел дөнья көтә, 5 бала үстерә. 2 сакырылыш авыл советы депутаты, авыл советы рәисе булып та эшләй. Сыгарган инде. Әдрәк кенә миндә комплектар итә калган. Хатта инде теге әлләг булып сайны кодайында ясап кырлаш химия шуларымды ярлайлы дип. Шан унан башка ул yerдә бит инде онытканбыз. Бүтән ягын бераз да белмәй. Мин 6-нчы класста инде. Шан ул безгә кода булып килде. Кода булып килгәч мин ошо yerдә ярларым. Теге Автор Мәхәммәт Чагыда. Менә тарих исенапта тарих булып калды. Сәйн ярлап дигән миңа шуны ярла. Менә шул yerдә ярларым мине гәрдәрләр дип байга. Беттәүдә шул каттым дәртле булды инде. Баймакка бармай калган вакытыбызда бу маны битинде постоянно унда булдык келгене шунда выступать итә торгайнык әйбәде алып та йөрүләр һәм ашкадар таңдарына да барып кайттык бит. Президенттің ауылына тәвәккәнгә бар. Тәвәккәнгә барды. Менә хәзер әдрәк күрелде инде. Башкорт халык йырын яңгыд йырлау, яңгыд башкару киң таралган. Күмәкләп йырлашу мәҗлестә, байрамда, уеннарда була. Бу Сания апайдын үзенең генә ярлап бергән яры дәрҗәдәге ултырһак бит. Я Сания апай 2 битек йөрәгеңдә ярлала дип әйтәбез инде. Шуан ярлап алып китә бит инде. Хәзер бүген нишләптер инәлтә ултыра инде. Йөгереп кенә төштем аюдәкәвә икелегнә бер төтәвә иләкә бер
барғандауы жүреккәуі біріні генә алдым біріні қаптым янып тана барғандауы жүреккәуі Havaplana yürüp hava düştüm havludakay verdeğe bu yanan kimlerine kilip kimlere gitmeye balvani kay Nahalan dünya kimlerine gelip kimlere gitmeye balfani kay Nahalan dünya Şol yertamıl. Höyleşip alabıd, yerlaşıp alabıd, bilgen yerdarыбыдды yerlayбыд, яңы yerdarı үйренебid, şundan aldağı сығыштарыбыдды уйлайбыд, қайда сығыш яһырға тейішбід, несі керек сығыш яһырға тейішбід, несі керек болады деп höyleşip alabıd. Бейшіп те алабыд, көңілібід көтеріп, көңілленіп, дәртленіп, қайтып кетебіз енді. Шунан әдіреккені одақлап кетәк ейілмай, көңілхет болып кетәк тағы міне шулайтып ейіліп алабыз енді. Баймак районының Абдулкарим Куат авылында яшәгән хатын-кызлар үзләренең фольклор ансамблен Тунгаур дип атаган. Ыру исемен алган был төркем ысынлап та үз ырыуының, үз авылдаштарының, үз халкының йырын башкара.